Салам достор, бүгүн да биз мурдакы видеолорго окшоштуруп сыр сөз оюндарын ойнойбуз. Бүгүн бизде Башкорт элинин өкүлү бар жана татар элинин өкүлү бар. Алар өзлөрүн кыскача тааныштырып, андан кийин оюнубузду баштайбыз. Булат, сөз сенде. Өзүңдү кыскача тааныштыр. Selam kardeşler, min Bulat Şeymi, Tatar video blogeri deyip tanıştıralam özüm bilen. Benim Bulat Şeymi deyip atalgan kanalım var, şulay YouTube'da. Menen da Easy Tatar degen tapşırığını alıp baram. Mixelleriniz var cemaat. Eyde online'da Easy Tatar tapşırığını devam etemiz. Sizin bilen min Bulat Şeymi. Biz jeyge basuda. Орыш басуын тапта береді деп айтырларың. Татар тіліне үйретем кішілеріне. Шол тілдер білен қызықсынам. 23 yaşımdамын. Шол Татарстанда yaşayım қазіргі моментта. Жақсы. İlдар, söz sende. Selam kardeşler. Benim ismim İldar Bulатов. Мен töp işim boyunca dizayner, UX dizayner. Шул вакытта мен башкорт телен хаклау һәм үстерү проектларында күп катнаштым. Төрле программалар һәм сайтлар булдырдым. Мәсәлән, Android һәм iOS, Android һәм Mac өчен башкортса клавиатуралар. Күп кешеләр шулай белә мине. Унан әлбәттә башка төрле күп проектлар, күпселеге шул башкорт телен хаклау буенча инде. Шулай. Үзем әле Өфөлә яшәйм, миңа 30 яшь. Жақсы. Жақсы. Мен болса атым Мелис, өзім Кыргызстанда жашайм, Кыргызстанда иштейм. Азаматтар, эми Өзгөгө турунда айтып кетегиз инде. Өзгөгө турунда тагын бираз. Бизге кызык. Мен Кыргызстанда жашайм, өзүм 34 жаштамын. Социалдык коргоо башкармалыкта иштейм. Социалдык ишчи. Бойдок. Ярар, жакшы. Бик шатмын сиз менен таанышырга. Мен да кубанычтамын. Силер менен таанышып, ушунчалык биздин элдерибиздин да азаматтар бар экенине мен аябай шатманмын, аябай кубанычтамын. Рахмат. Эми оюнду баштайлы. Ким биринчи баштайт? Илдар, Булат. Айдагы сиз башлагыз инде, белки. Мейли, мен баштайм анда. Эң улуу киши буларак. Рахмат. Хөрмәт кезинен сизге. Рахмат. Бу жаныбар. Бирок дүйнөдө эми көп жерде жашабайт. Өзү чоң. Зор. Өзү чоң. Демек. Не болуш мүмкүн? Дүйнөдө бүтүн жерде жашайт дедиңиз, дурусму? Ооба. Бүтүн жерде жашабайт. Анткени климатка жараша өзүнүн. Бирок азыр башка жака деле көчүрсө болот. Бирок аны жакшылап багыш керек да. Илдар, белки сиз сурарсыз. Суроолор берерсиз. Мен сурамын. Кыргызстанда жашайбы? Кыргызстанда жок, жашабайт. Бирок алып келсе болот. Жашатса болот да, эгер жакшы шарт түшсө, жашаса болот. Так. Демек, ол ашык түстәме? Аның тәне ашык түсләрдәме? Түсү бозрак, бозрак. Бездә мондай сүз юк бугай, белмим. Боз Ул төрле түстәме аның тәнендәге? Боз дегеним карадан бираз агырак да. Яхшы. Бирок мындай капкара эмес, анан кандай десем, сары да эмес, көк да эмес, жашыл да эмес, кызыл да эмес. Карадан бираз агырак, чоң болот. Демек, сары түстәдер инде бу, эми? Сары түстә.
Ол тик зор жануар, һәм ул Африкада да яши, дөресме? Ава, doğru. Сез әзер дип уйлыйм инде без. Шулай бит, Илдар, сез әзерме язырга җавапны? Bulat taptı okşayt, ha? Африка, Индияда тора, шулаймы? Ава, çoğun bulat. Аха. Kulakları da çoğun, çoğun. Kulaqlары зур инде. Аңладым Яры. Әйдә, языр инде, алайса Мгм. артык җиңел була бу. Хәзер мин сезгә күрсәтәм телефоннан язып. Сезгә күренер дип уйлыйм. Димәк, күрсәтәбезме? Икебездә. Değersin arı, değer bolsa var görsetküle. Хәзер, әйе, менә минеке шушы килеп чыкты. Doğru. Но мин, әйе, мин дә язачакмын латин хәрефләре белән, чөнки әйе, фил дип яздым мин дә. Doğru. Ага таба язырмын латин хәрефләре белән. Kırgızça bizdeki, Пил була, әйе, сездә Ф тыга алмашына, әйе. bizde Kırgız dilinde F, H'lar gök yok. Eğer bar bolsa biz F'larda P'ga almaştırabız. H bolsa alabız. Hiç koldanmıyor. C anın ornuna K'ni koldanabız. Аха. Ярама да күрсәтеп куйым инде. Fil. Жақсы. Emi sözlü İldar sağa bereli. Aha, sen sır söz sakta. Мин башкортса бер макале таянып икән. Бәлки һәргә аңлашылыр. Шундый макале бар. Ер ошона мәһәт булмай, халык канһыд булмай, бөркет аягһыд булмай. Бу ошо хәлдә уйларымды. Ер ошона мәһәт булмай, халык канһыд булмай. Бу нәрсәсез булмай, халык кансыз булмай. Хан. Әйе, Кансыз булмай. Әйе, бөркет аягһыд булмай. Бөркет оясыз булмай. Ер ошона мәһәт булмай. Жер шушы нәрсәсез булмай. Bu tavışmak mı? Misali bizde makala bu gazetalarga жазылат ko makala. Oşo bizde makala деген. Әйе, бездә әле мәкалә, шулай ук газетта, мәкаль о Мәкаль. әйтем булган. Bizde de makal var ya ata babaların sözü ya. Әйе. Булды шулай. Булган бирегез. Жер бу нәрсәсез булмай, халык кансыз булмай һәм бөркет оясыз булмай. Шушы әйтемнәрне, шушы сүзләрне нәрсә, нинди сүз берләштерә димәк? Bu nerse zat karmasa bolu. Дик. Bu sen айтқан нәрселер ошо ар бир калкта да болуш керек, ханда да болуш керек, уяда да болуш керек да. Но ер шуңулы мәһәт булмай, мөһиме. Bu nersesiz жер болбойт. Әйе. Bu nersesiz уя болбойт. Юк, бөркет оясыз булмай. Бөркет. Бөркет. Әйе. Һәм халык кансыз булмай. Ер ошона мәһәт булмай. Хәзер. Bu candu, cansız nersevi. Әйе. Жансыз әйбер. Cansız. О, ничек сорарга икән? Нинди сораулар бирергә була? Жансыз, бу ниндидер төшенчәме, бу ниндидер абстракт әйберме? Бу абстракт нәмә түгел, бу материаль әйбер. Аны тотып карарга була димәк. Кармаса болот, колубузга алып. Ölçümü kандай? Çoğun bu, küçük bir, kıska bu, uzun bu. Ну, озон да булу мөмкин, әйе. Озон да була, ну, ул зур нәмә, гадәттә ул зур нәмә. Çoğun. Bulat, sende kандай fikirlerin var, kандай oyların var? Мында уйлар бик күп. Böl işte. Sen ne Зур да de була, озын да була. Тотып карап була. Жир ансыз булмай,
халык консул. Мага абстрактный бир нерсе келип атат да. Yok. Abstrakt Ул агачлардан буламы? Анда агачлар бармы? Булала, ya. Илдар. Анда су буламы? Зордоп кыйнап атасың. Анда су бармы? Улай берде. Керек була. Сирәк булаймы? Мгм. Ну, бәлки идеяз язып карыйсың, вариантларыбыз бармы, Вәлис әфәнде? Ну, әгәр аңлашылмаһа, мин берәй Әйе. ярдәм Киная. Biraz жардам бер. Ага. Ошо нәмәһе каяһыҙ булмай. Бул шулай ук инде мәкаль. Ошо нәмә каяһыҙ булмай. Шушы нәрсә кыясыз булмый. Кая. Кыя. Кая. То эмеспи? То. Кая, иә. Таштан. Ну, аңладым бугайны, мин аңладым бугайны. Башка әйтмәйм. Ага. Әйдәгез, ярайык. Ул ишлыда була, яхшылай бит. Ошо нәмәһе ер булмай. Бу әйбер ул ишлыда була, ул биек тә була, тәбәрәк тә була, шулаймы? Ярый, яхшы. Ну, мин белән язып карыйм инде, шушы бугай инде. Сез әзерме, юкмы, Вәлис әфәнде? Жоқ, мен biraz ойланып атам. Ойлап атам да Илдар Мадар эле сөзүн айтса. Тамаша. Кыя бизде аскаларда болот. Хәзер мин дөрес аңламасам, хәзер тагын ничек аңлатып булар аны. Ул таштан тора, шулаймы? Таштан, җирдән тора. Әйе. Башкортстанда күптән түгел генә шуларның берсе турында ни булып алды, димме? Ыгызыгы булып алды, шулаймы? Әйе, Башкортстанда булды, яңалыкларны караган булсагыз, Вәлис әфәнде. Шушы әйбер турында ыгызыгы булды. Biraz, ну, конфликт булып алды. Башкортстанда шушы әйбер турында, шушы нәрсә турында. Мен Башкортстандан хабарлары bizde Башкортстанның хабарлары bizde жок да. Хәбәрләр булмады. Хәзер икәү бергә булышык инде. Мин аңладым инде, нәрсә икән. Нәрсә дип әйтергә тагын. Кышын балалар аннан шуып төшәргә ярата. Чанага утырып. Аңладыгызмы? Мәсәлән, Хималай, нәрсә ул Хималай? Аңладыгызмы? Мен өз вариантым жазайын, бәлки турадыр, бәлки тура эместир. Әйдә, язып карагыз. Мен жаздым. Әйе, мин дә яздым. Әйдә, язып күрсәтик. Менә минеке шушы. Бу нәрсә ту аска? Минеке тау, ягъни mountain. Тура экен. Бизде кыргызчада то. То. Аска деген бул Илдар айткандай кая. Кыя. Эме таштан болот да. А то жалпы то. То, bizde tau татарча инде. Башкортчада шулай ук тау булайды. Казакчага каракалпакча окшош экен, тау. Дифтонг бар да. Жакшы. Мына Булат айткан, яңырак мына мин әле үзем Ишимбай дигән калала, Ишимбай шәһәрдә. Монда якында гына Торатау. Ундан ары тагы Куштау һәм Йөрәктау. Мына шу билгеле тауда, мына яңырак кешеләр шуны хаклап, якларга сыктылар инде. Чөнки уларды материал итеп, былай гына сырье итеп кулланырга мына шундай карар сыккайны, кешеләр буга каршы сыкты, чөнки
Бұл бұрынғы таулар һәм кешеләр матур таулар. Әлбәттә, кеше bunday табигатьте, шундай тауларда югалтпасы килми. Жақсы, жақсы. Булат мырза, сөз сенде. Мен инде табышмақсыз гына әйтермен, ағайын. Мен алай әзерләмәдем алдан. Айта бер. Әйдәгез. Хәзер сөйләйм берничә сүз башында. Бу нәрсәсез үсемлекләр үсмәс иде. Алар яшел булмаслар иде. Һәм кешеләр төнлә берни дә күрмәсләр иде. Бу нәрсәсез тиричилек тормыш булмайды. Үсмәс иде. Үсемлекләр дә алар яшел төстә булмаслар иде. Бу нәрсәсез адам жашайбы? Адамга бер тиешеси барбы? Яши аладыр, мөгаен, әмма озак түгелдер. Бу нәрсә өсүмдүктү жашыл кыла турган бир затпы? Ул зат, ул абстракт әйбер. Дип әйтим, соң абстракт дип, аны тотып карап булмый. Өсүмдүк жашай албайт, бирок адам жашаса болот. Адам яши ала ансыз, әмма үсемлекләр яши алмый. Бу җиңел булды инде үсемлек әйтәсе калмаган сезгә. Жок, мен үчүн. Мен үчүн. Кол менен тутуп кармаса болбойт, абстракт. Илдар, сен не деп ойлоп атасың? Бұл мен айттым, түнне шунһыҙ күреп булмай. Шуныһын гына аңлап битмәдем, нисегәрәк. Төнлә кешеләр монсыз күрә алмыйлар инде. Бу әйберсез. Тимәк, был әйбер утты, нурды үткәрә үзенә шашлайм. Үзе аша үткәрми нурны, әмма кешеләр күрер өчен караңгыда шушыны куллана. Шушы әйберне. Әйбер түгел, ул аларга күрергә мөмкинлек бирә. Шушы нәрсә. Һәм ул әйберне чыгаручы төрле әсбаплар бар. Ул әйберне төрле әсбаплар аша алырга мөмкин. Әсбаплар һәм табигый күренешләр дән килеп чыга ул әйбер. Табигать үзе бирә аны безгә. Мин моны бик нык авырайттым ахры сезгә. Мәсәлән, агастар. Агачлар бирми, юк, агачлар бирә алмый бу әйберне. Нәрсә бирә икән әйтсәм, сез аны беләчәксез шундый. Бу ичелә турган нәрсәбе? Ичәбе? Юк, ичелә турган нәрсә түгел. Юк, су түгел. Су. Кешеләр аннан башка тора ала. Яши ала. Әмма гадәттә алай булмый. Алай булганын мин белмим. Гадәттә кешеләр һәр вакыт кешеләрдә ул әйбер бар, түгел. Мисалы, чөлдө тикенектер бар да, аларда асыз жашай албайт, бу нерсесиз жашай албайт, чөлдөгү өсүмдүктөр. Чөлдөгү тигенектер, өсүмдүктөр андан башка яшай алмайдыр, чөнки алар да шулай яшел төстә, һәм ул яшел төс аларга хлорофилл булганга күрә бит яшел төстә алар. Менә хлорофилл бүленеп чыксын өчен аңламыйча ул әйбер кирәк. Мин теге алай яхшы белеп бетермим химияны анда. Әмма белүемчә яшел төс шушы әйбер булганга күрә бар. Яшел үсемлекләрдә. Бу табигатьтан берилген нерсеби? Табигатьтан берилген әйбер һәм шулай ук ясалма да була ала. Аны кешеләр шулай ук үзләре дә булдыра ала. Аның өчен әсбаплар бар. Илдар, мин әле уйлайм һаман. Теге мәктәптә үткән нәмәләр онытылган. Җиңел сүз. Ну, шундый. Гомуми сүз инде ул, дип әйтим. Илми.
ilmi sözü. Гыйльми. Ну, гыйльми дип әйтмәсем, алай. Ул көндәлек кулланышта булган сүз. Теге, ну, гомуми сүз. Misal men koldonon bu nerseni. Jönökö adamlar. Ana siz qara, yarar, жеңіл әйтәм. Тәрәзәне ачтыгыз, аннан нәрсә керә? Тәрәзәне ачтыгыз, аннан керә бу әйбер. Нәрсә ул? Җип җиңел. Миңа шулай ук әйтәсе булган башыннан ук. Сезгә алар әйттем, мәсәләне. Язып карай. Әйдәгез, языгыз. Миңа калса кыргыз телендә ул бәлки ж-дан башланадыр. Башкорт телендә й-дан башланырга тиеш дип белим. Я мин бәлки казак теле белән бутыймдыр. Казак телендә ж-дан башлана инде ул, минемчә. Men bir neçe variant жазайын. Кайсы тура десең? Яхшы. Әйдәгез, приоритет итеп куегыз берсен. Мен сез кайсын уйлыйсыздыр дип анда. Men bir iki деп belgileyim de. Әйдәгез. Ben yazdım. İldar değer bolsa görsetörlü. 1, 2, 3. Evet. Jil, Cel. Aba. Aba. Aytkanda biz ava deymiz. Bu Arapça söz. Yok, siz dürüst aytmagansiz. Men sizga aytdim bit, no, яктылык bu, яктылык. Яктылык. Тәрәзәне ачкач керә дип, яктылык керә инде. Һәм belki мен сезгә яхшы мисаллар китермәгәнмендер. Яктылык деген не? Мен кыргызча уккан эмесмин bunday сөздү. Жактылык деген уккан жок. Бу Mesela men terezeni açkanda ava giret da, jel giret, ava giret, şamal girişi mümkün. Koyaş gün biz jarık, bizde jarık. Yarık bit ol, it's like a hole. Jarık bizde mesela gündün nuru jarık beret bizge. Mesela jarık gündün nur gelet, nur şola. Şola. Nur şola deybiz. Башкортса яктылык шулай туура келе. Ну, яктылык, як деген, жак деген сөзбү күйгүзүп, ошондон келген, бизде жарык анда, бизде жарык дейбиз. Кайсы сөздөн келген дейсиз? Як, мисалы, от күйгүзөсүң ошо, отту жак дейт. Ошо жактан балким келгендир силердики. Балки. Bizde jarık. Bizde jarık bu. Jarık antonimi karangı. Karangılık. Anda jarık. Menikende bu тура эмес ката. Мен sizge ahırdan dürüst etmegendim. Yok, bu hindiri sen attın. Türülmehez var tege. Ulen de yaşamaya tege. Ben böyle